Пока мы только звездочки, но вам недолго ждать. Мы скоро станем звездами и будем удивлять. Укучыларның җәйге каникуллары башлану белән районда балалар иҗат үзәге учреждениесе педагоглары, спорт мәктәпләре тренерлары белән берлектә онлайн лагерь оештырды. 1 июнь көнне башланган лагерьнең беренче агымы агзагына якынлашып килә. Лагерьда йөрергә теләгән 40 бала интернет челтәрендә 2 төркемгә бүленеп очраша. Лагерь иртәнге сәгатьтә спорт мәктәбе тренерлары оештырган физзарядка белән башланып китә. Шулай кызлар һәм малайлар төрле мавыктыргыч викториналар, сканвордлар чишеп, фәһемле видеороликлар карап, спорт дөньясы белән якыннан таныша. Төшке аштан соң балалар иҗат үзәгенең өстәмә белем бирү педагоглары Айгөл Мустафина, Инзилә Рамазанова, Эльвира Вичтомова, Гүзәлия Әхмәдҗанова балаларны мавыктыргыч, кызыклы мастер-классларда, тематик уеннарда, квестларда, төрле конкурсларда һәм башка төрле кызыклы чараларда катнаштырып күңел ачтыра, җылы әңгәмә кора. Очрашулар интернет челтәрендәге Zoom, WhatsApp аша бара. Һәр көн бер тема астында үтә. Балалар җыр-моң, бию, рәсем һәм башка төрле сәнгать, мәдәният серләре, үзенчәлекләр белән таныша, видеоларга төшә. Җыелган видеолардан үзәкнең методисты Гүзәл Солтанова матур итеп видеороликлар эшли. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.